21 мартта Бүтін дөнья шигърият көне билгеләп үтелә. Әлеге датаны шагыйрьләр һәм шигърияткә битараф булмаганнар 21 ел билгеләп уза. Үзәк китапханәдә бу көнне чаралар, шагыйрьләр белән очрашулар уздыру гадәте яши. Агымдагы елда исә китапханәнең уку залы һәм татар әдәбияты бүлегендә "Аш шигърият серләренә" дип исемләнгән китап күргәзмәсе оештырылды. Анда танылган, күренекле якташ һәм җирле шагыйрьләрнең китаплары урын алган. Бүтін дөнья шигърият көне уңайыннан китапханәбездә күргәзмәләр оештырылды. Бу күргәзмәдә безнең якташ язучыларыбызның, якташ шагыйрьләребезнең китаплары урын алган. Мөдәррис Әгъләмов бүтән дөньяга танылган, күп телләргә тәрҗемә ителгән шигырьләре белән Мөдәррис Әгъләмовны безнең заман Тукае дип йөртәләр. Аның шигырьләрендә бүтән кеше үзенә кирәкле теманы табала, үзенең йөрәгенә ятардай юлларны эзләп табала. Шулай ук якташыбыз Рәзин Вәлиуллинның шигырьләре дә, шигырь китаплары да бар күргәзмәдә. Мәслихәтдин Кашаповның күптән түгел чыккан шигырьләр китабы да урын алган. Шигъри сүз элек-электән илаһи мәгънәгә ия булган, шагыйрьләрне сугыш каһарманнарына, халык азатлыгы өчен көрәшүчеләргә тиңләгәннәр. Күргәзмәдә авторларның иҗаты, тәрҗемәи хәле белән танышырга була. Бу шигырьләрдән һәркем үзенә җан азыгы табала, үзе теләгән темага бүтән сорауларына җавап табала. Китапханә бүлекләре элеккеге режимда эшли, алга таба да мондый күргәзмәләр оештырылачак. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.